Язмыш синең тез астыңа китереп сукса, егылмас өчен якасына ябыш. Утларга салса, үзең аннан да көчле ян. Шул вакыт аның кызуын сизмәссең. Фәнис Яруллинның әлеге сүзләре бүгенге тапшыруыбызның кунагы җырчы Арина Татайга бик туры килә. Язмыш аңа һәм аның гаиләсенә көтелмәгән сынаулар китерә. Хәерле көн, Рената. Хәерле көн. Менә әле сез укып киттегез, минем ничектер тәнем буенча йөгереп китте шундый кастаннары дип әйтим. Чыннан да бүгенге көндә менә шундыйрак моментлар белән яшәп ятам. Менә шундыйрак моментлар дигәннән безнең Болгар радиосы тыңлаучылары беләдер дә, белмәүчеләргә әйтеп китәсем килә. Менә син бүгенге көндә авыру ир карыйсың бит. Аякка бастырасың. Сөйләп кит әле, ул яшен суккандай булгандыр. Менә шушы хисне кире әгәр дә 2 елга кайтсак, артка борсак, бераз килмидер аны. Нәтиҗәсен күрер өчен борып карыйм. Бу ситуацияга мин бер дә уйламаган идем. Минем ирем, мин үзем гомумән алганда шундый ситуациядә булырмын дип яшен суккандай булды. Аяк астыннан җирләр кузгалган кебек. Ышанмагансыңдыр әлеме? Ышанмадым да. Мин яшь, кичкенә балабыз бар. Кичкенә дип инде 8 яшь, барыбер дә әле кичкенә инде ул. Әти белән рәхәтләнеп үскән вакытта гына менә әтисе белән шулай булып куя. 2019 елның 25 октябрендә минем ирем юл һәлакәтенә очрый. Хәле авыр була. 1% тормыш бирәләр аңа. Белмим нәрсә булгандыр, мин нигәдер ышандым. Ул барыбер безгә кире кайтачак дип инде комада булды ул 2 айга якын. Ялгышмасам 4 ай тирәләр, менә шулай 5 ай тирәләр үзе суламады, ИВЛ ашаганы сулый алды. Давлениесен гомумән тотмады үзе. Бер йөрәк кенә типте. Башы бик каты җәрәхәтләнгән икән, ул вакытта белмәдем, мин уйладым, менә хәзер комадан чыга да үз аягы белән атлап китә дип. Эш булай гына түгел икән. Мин бу ситуацияны бүгенге көндә шулай итеп чагыштырам. Менә қолдан шашка төшеп киткәч ватыла бит. Аны бит кире җыеп алып булмый. Вак кыйпылчыклары бар, әйме? Аны ничек җыясың килсә дә син төзәтеп бетерә алмыйсың ул ватылган әйберне. Мин аңладым, һәрбер көннең кадерен белеп яшәргә. Ходай биргән. Һәр минуттан, һәр секундтан рәхәтен тоеп, тәмен тоеп, кешедә гел матурлык кына күрә белергә. Мин аңладым, үзеңне яраттырга кирәк икән ул беренче чиракта. Бүгенге көндә бит инде безнең реабилитация вакытлары, әйме? Менә нәрсәгә мин бу сүзне башладым, төзәтеп булмый дигәннән. Инде башы каты җәрәхәтләнде, башына кан сауды бит инде аның, әзрәк кенә централь нервысына да тиеп киткән икән. Бүгенге көндә ул әле үзе хәрәкәтләнә алмый. Безнең ярдәмнән башка аның инде ир кеше, барыбер кеше кирәк янында. Бүгенге көндә абыйсы аны бик каты теге күтәреп кенә йөртә инде кулында. Беләсезме, миңа бик авыр булды моны халыкка күрсәтергә. Ни өчен дисәгез, гомумән алганда мин яратмыйм мескен булырга, мин яратмыйм кеше миңа жәлләп караганны. Минем гел шундый максат иде тормышта, миңа карап кеше илһамланырга тиеш. Миңа карап кеше ниндидер яхшы пример алырга тиеш. Мин гел шундый менә максат белән яшәдем. Сез бит инде бу җырчы буларак та тәэсир иткәндер, иҗат кешесе бит инде. Анысы да бардыр. Инде ул барыбер әти-әнидән дә килә инде ул. Сез бу тормыш сынавын ничек кабул иттегез? Менә ул балаң кичкенә проблема, акча кирәк. Ничек кулга алдың үзеңне? Тышкы кыяфәт күрсәтергә теләми. Теге гел елмаю биттәйме, эчке дөнья жан әрни. Бик авыр кабул иттем. Акча мәсьәләсе бәлкем минем соңгы очракта да уйлаганмындыр мин аның турында, әйме? Миңа беренче очракта кирәк иде, ул комадан чыкты, күзен ачты. Менә минем җырым да бар багышланган "Ач күзләреңне" дип атала ул. Ул реанимациядә булганда мин аның бүгенге көндә яратуым кимемәде. Миңа калса өстәлде генә. Ни өчен дисәгез, ул инде күзгә карап ятканда ул бик авыр син якын кешен. Була кул селтәп чыгып китергә. Мин генә дип әйтә алмыйм, әйме? Бардыр андый кешеләр дә бардыр. Менә үз ситуациямнан чыгып әйтәм. Мин аны калдырып китә алмаячакмын. Беренчедән үземнең менә шул ярату мөнәсәбәтләридер инде, әйме? Икенчедән инде ул бик күп эшләде минем өчен дә. Гаилә корып яшәдек. 8 яшьлек улыбыз бар. Улыгыз ничек белдеме? Беренче ярты елны күрсәтмәдек, әйтмәдек. Гел теге кайдадыр эшли дип инде. Аннары күрсәткәч, больницадан чыкканда алып килдем инде мин аны. Әтиеңне дә күрерсең дип, аннары әйттек инде, больницага эләкте, әзрәк җәрәхәтләнде дип инде. Килдек, шаккатып калды. Әтисен күргәч, инвалид коляскасында бит инде кәкрәйгән. Күрсәтмәде шунда. Әтисен булай куркып кына кочаклады да, кайткач укырып җылады. Мин баланың беренче тапкыр шундый тик томалдан җылаганын шунда күрдем. Минем әтием гомергә шундый булып каламын дип. Мин инде шунда аңлаттым. Улым менә шундый ситуация булып чыкты дип инде шунда әкрен-әкрен аңлаттым. Баланы бит әле тәрбиялисе дә бар.
тәрбияләгәндә тәҗрибә буларак килде бу ситуация. Мин көчлеләндем бу ситуация белән. Мин моны төгәл әйтә алам. Барыбер бар моментлар, күңелгә үтеп керә торган сүзләр әйтәләр. Мин бит бәхәсләшә торган кеше түгел кеше белән. Мин һәр кешенең мөнәсәбәтен тыңлыйм. Үземә ниндидер тәҗрибә алам. Ниндидер кимселек бар икән, ул менә түгел кеше шул минем кимселеккә эләккән икән, мин ул кимселек өстендә эшләячәкмен. Син бер әңгәмәдә әйткән идең, мин ике тормышта яшим кебек. Көчле әйтелгән әлбәттә. Бер кешедә ике тормыш. Исемем минем Рузилә бит инде, әйме. Кичкенәдән минем хыялым бар иде. Җырчы булырга. Җырчы булсам, минем ниндидер тәхәллүсем булачак. Миңа бер 6 яшьләр булгандыр инде. 11 классны тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кердем. Үз көчем белән музыкаль белемем юк иде, минем 7 еллык төгәл мөнәсәбәт иде шушы университетка кирип укырга. Хыяллар чынга аша икән, ул чыннан да 3нче курска кадәр бит мин төгәл укыдым. 3нче курста мин менә килеп эләктем продюсерга һәм бездән рәхәт укым төркеме белән китте инде минем иҗади тормышым. Сиңа мондый язмыш мөмкинлек биргән икән, димәк бу сиңа була торган әйбер. Кабул ит. 2007 елдан 2018 елга кадәр төркемдә эшләдем. Инде 2018дә безнең дуэт кыю кызлар иде бит инде, ул таркалгач, мин бик авыр кабул иттем моны. Мине шул вакытта ирем, шундый ярдәм кулы ул миңа сузды. Моторым син җырларга тиеш. Тукталып калмыйсың диде. Мин әйтәм, ничек? Менә шунда миңа ирем әйтә, мин сиңа ярдәм итәм. Әйдә. Инде исемгә килдек бит инде, тәхәллүс алырга кирәк. Мин әйтә, нинди исемдә булам? Минем аңа үз хыялымны сөйләгәнем бар иде. Минем Рената исемле буласым килә дип. Ни өчен Рената? Минем әтием Ренат. Ренат әти. Рената Тей, шуннан төзелгән инде бу. Ренат әти, Рената Тей. Барлыкка килде Рената Тей исеме. Рузилә исеме миңа ул бик хас. Ул минем эчке дөньям. Рената Тей, ул минем тышкы дөньям. Ул минем стиль. Ирең синең ята, син җырлап йөрисең дип әйтүчеләр дә булгандыр, әйме? Бар, андый кешеләр дә булды. Семьяны тотырга кирәк. Алар да бар. Беләсезме, мин булдыра ала идем, кулны төшереп бөтен әйбергә. Казаннан күченеп китергә, әниләренәме, аның әниләренәме, минем әниләргәме кайтып китергә. Ул бит кеше сүзе гел булды, булачак һәм булаячак та. Монда үзеңне кулда тотып, дөрес юнәлеш ала белергә кирәк бу тормышта. Күз яшы ага ул, аны халыкка күрсәтәсе юк. Беренче тапкыр халыкка мөрәҗәгать иткәндә бик күп негатив миңа килде. Бу икенчесендә Аллага шөкер, барысы да ярдәм кулы сузалар. Бер начар сүз ишеткәнем юк. Миңа үземә бик авыр иде. Мин 3 көн яздырдым ул видеоны. Чидер уят та шикелле Оят иде ул. акчасы. Беренче очракта ул миңа оят иде. Икенче очракта мин үзем булдырам. Үзем аңлыйдым, атнасына 40 мең түләргә кирәк иде. Тернәкләнә. Әйе. Аңлыйм, мин таба алмыйм ул акчаны аны. Шуның өчен мин үземне ничектер генә көчләп, мин бу видеоны чыгардым. Бүгенге көндә дә сезгә тернәкләнергә әле аякка басырга шактый еллар кирәк булачакмы? Хәзер бит инде без әзерләнәбез Мәскәүгә. Мәскәүдән инде берничә тернәкләндерү центрлары белән сөйләштек. Күбесе аларга куркалар. Төгәл юк дип әйтмиләр, әлегә өйдә ятсын. Ул бит өйдә ятса, аның бит саны ката. Менә хәзер бүгенге көндә бер центр миңа үзенең ответын бирде. 23 мең бер суткага сорыйлар. Иң кимендә 1 ай диделәр. Кирәкле сумманы җыеп бетерә алмыйм. Күпме җыйганнарны чыгарып күрсәтәм бүгенге көндә. Инде улым да ияләнеп бетте. Бүген нинди планнар безнең әни ди, менә план төзибез инде гел. Нәрсә эшлибез, ничек көн үтә дә китә, гел бер максат, ул әтисен аякка бастыру инде безнең. Һәрбер кешенең бәхетле буласы килә бит, әйбет. Менә шул бәхетне һәр кеше үзенчә аңлый. Әйе. Бу теге шатлыклы, анда җырлап биеп йөргәндә, акчалы булганда гына түгел. Әнәк менә шушындый чакта сыналадыр хатын-кыз бәхете, әйме? Шушындый вакытта гына сынала да, аннары менә әле ахыргы вакытта сизә башладым. Ир кеше яныңда җитмәү, ул бер төрләйме, менә син аны башың белән уйлый башлагач, бүтән кешеләргә карыйсың, алар рәхәтләнеп кулга кул тотынып йөриләр. Гаилә буенча ниндидер эшләр эшлиләр. Син шушы яшь вакытында шушындый зур кайгы белән күзгә күз карашып, сынмыйча алга атларга тырышасың. Бик күп кеше ярдәм итә. Алланың биргәненә шөкер. Мин шуның кадәр рәхмәтле. Ирем инде күрәсез динамикасы бар, әйме? Үзгәрешләр бар, Аллага шөкер. Алда да Алла бирсә аякка бастырып, анда аның аякка басып йөргәненә менә сөенергә язсын иде. Менә шул минем бүгенге көндә максат. Һәм инде иң мөһиме югалып калмаска. Була моментлар, чын дөресен әйтәм. Җылыйм бендәргә, сыланып җылыйм, балага күрсәтмәскә тырышам, бик авыр кабул итә. Гел сизеп ала. Аңа карамастан да гел елмаеп, башымны өскә күтәреп, төшенкелеккә бирмичә генә яшәргә иде. Барысы да яхшы булсын дигән теләктә калабыз. Рузиләгә матди ярдәм күрсәтәсегез килсә, аның Сбербанк картасының номеры 22 02 20 22 72 42 51 52.
Самигуллина Рузилә Ринат кызы исемендә. Рамазан аенда изгелекләр кылыйк.